менә шул элекке елларга әйләнеп кайтсак, менә шул татар җыр фестивальләре турында сөйләшеп алыйк. Ул вакытта бит бик шундый күп җыеннар, фестивальләр үтә торган чор булган бит алай. Шулай. Мәсәлән, минем теге шулай чыккан заманга туры килде бит инде. Мәсәлән, беренче тапкыр шундый зур концертлар эшли башладылар. Рамазан концертлары. Ул аның оештыручысы булды инде Ренат Ибрагимов һәм аның Руслан Таминов. Ул безнең дворец спорта да инде әмма булды Казанда. Ул зур концертларында бик күп артистлар катнашты. Башкорт артистлары инде, Мәскәү артистлары. Ул концертлар белән без булдык инде Ташкентта да, Уфада да, Мәскәүдә дә. Шулай итеп мин җиктер минем шундый зур шундый артистлар арасына кирип киттем. И шундый зур площадкаларда җырлый башладым. Бу бик әйбәт булды дип уйлыйм инде. Ренат Ибрагимов белән без соңдан да инде Казанда да ниндидер концертларга ул мине чакырды. Казанда булган эшләгәндә. Шулай итеп Илһам абый белән шунда теге Илһам абый җырлый, шулай ул бит инде башлангыч чорда бигрәк тә шундый әйме. Гаҗәеп бит инде улай бит башта менә сез бит инде мәсәлән радиодан гына ишетеп белгәнсез дә, монда бер концертта бергә чыгыш ясыйсыз. Шулай. Мәсәлән, уйлап карасаң, әгәр дә аны кем уйлаган мәсәлән кичкенә вакытта, әйме? Илһам абыйлар белән теге күрешеп, исәнләшеп йөрермен дип. Шуның өчен әйе. Баган беләсез нәрсә турында сөйләшеп алыйк әле безнең. Менә бар бит инде төркемнәр бар, инде дуэтлар бар, аерым җырчылар күп бит инде. Менә безнең эстрада, мәсәлән, татар эстрадасында аерым җырчылар күбрәк. Шулай бит төркемнәр алар безнең бик сирәк кенә эзли. Әнче без менә аерым җырлау яхшырак микән? Яисә төркем бит инде анда бөтен кешенең бергә кушылуы кирәк инде. Шулай бөтен кешенең бер булуы да кирәк инде. Ансы ничә белә булсын? Юк, мин үзем теге аерым кеше булгач, аерым җырлау яхшырак. Аерым җырчылар барыбер алай яхшырактыр. Чөнки үз-үзеңә хуҗа, шулай бит инде, әйме? Кемгәдер анда Дөрес, ул теге үзеңә җыр сайлыйсың, үзеңә костюм, үзеңә образ, ничектер үзеңнең әйтәсе килгән җырларыңны, җырлыйсы килгән җырларыңны, әйтәсе килгән сүзеңне әйтәсең бит. Монда 3-4 авыррак дип саныйсыз. Авыррактыр. Һәрбер кешенең бит инде ул сәхнәдә генә түгел, ул сәхнәнең арты да бар, әйме? Тормышта да бит әле характерлар туры килү бар. Шуның өчен үзең генә булу яхшырактыр. Canım yalakın, yazım yakın, bulsa da salakın, bir asına, seyyün asına, min umarsaya, bulsin yasına, bir asına, seyyün asına, min umarsaya, bulsin yasına. Нишен безнең татар эстрадасында әзмикәннәр, шундый төркемнәр, дуэтлар, алар әз бит инде. Мәсәлән, рус эстрадасына күзгә салсак, анда анда мен төркемнәр, группалар күп бит инде, шулай бит андаларның. Ә бездә ул юк бит. Нишен бездә һәрбер кеше үзе аерымына җырларга тырыша микәнни? Әллә. Бәлки татарлар шундый халыктыр. Һәрберсе үзен күрсәтәсе килә. Сезнең тормышыгызда дөньяга карашыгызны үзгәрткән нинди бер вакыйга булдымы? Тормышыгызда менә ниндидер шундый бер вакыйга, һәм ул сезнең дөньяга булган карашыгызны бөтенләй үзгәртте. Мин теге ниндидер начар якка дип тә әйтеп булмый, әйме? Кеше буларак, мәсәлән, теге бала буларак әнинең дөньядан китүе. Шул вакыйга үзгәрткәндер инде. Ничектер? Башка әтинең шулай юк. Әти безнең әле беренче еллар элек кенә тормыштан китте. Әни безнең китте кичкенә вакытта, без әле яшь вакытта. Шуның өчен ул вакытта ул бик авыр булды. Шуның өчен әни мине белми дә ул теге артистка булдыммы, кем булдым, ул аларны белмәде ул.
Менә шул вакытлардыр. Тәрәзәнең тарғына барлы башкуна ялгызлыкның авырлыгын белдем аерылган кына. Аерылыш авыр икән, әллә мин бүтән нәргә. Аерылыш авыр икән, әллә мин бүтән нәргә. Сәнифә, менә безнең бит яшьләр хәзер эстрадага күп килә. Гомумән эстрада күбрәк дип әйтергә кирәк. Ул кайнак бит инде күп килә, җырчылар килә, яшьләр килә, җегетләр килә, кызлар килә. Хәтта бик күп килә дип әйтергә кирәк. Сезнең гомумән карашыгыз нинди? Яшьләр булуына карашыгыз ничек? Минем карашым бик яхшы. Чынлап хәзер җырчылар бик күбәйеме һәм матур тавышлы җырчылар. Элек бит ул алай ук түгел иде. Мәсәлән, соңгы вакытларда мин тыңлап барыйм да шундый эстрада тавышлы җырчылар. Ләкин ул җырчылар күп, ләкин әйтәләр бит теге шәхес булырга да кирәк дип әйме? Үз урыныңны, үз җиреңне табу. Менә шул яктан авыррактыр. Чөнки хәзер элегрәк, мәсәлән, мин чыккан вакытларда ул әле ниндидер теге площадкалармы, урыннармы буш иде. Шулай бит инде образлар әйме? Ә хәзер бөтен нәрсә бар. Күңелеңә нәрсә телей шундый, нинди темага да җырлар бар, әмма нинди образларга да бар. Шуның өчен хәзер ниндидер яңалык кертү эстрадага авыр. Шуның өчен, мәсәлән, эстрадага килгән яшь җырчыларга да үз урыныңны табу гына, образыңны табу гына авырдыр дип уйлыйм мин. Шуның өчен генә. Мәсәлән, үзем турында әйткәндә инде, мәсәлән, миңа җырчыга да, мәсәлән, эшләсәң дә, ул бит үзгәрергә дә кирәк, үзгәрергә дә кирәктер. Ул еллар үтү белән бит инде тоже бер генә образда да булмый. Мәсәлән, Елмай җырында кебек яшьтә мин тоже була алмыйм бит инде. Хәзер мин үзем дә телимен. Соңгы вакытларда бәлки мине теге күрмәгән кешеләр дә бәлки мин шундый заманна, шундый вакытка җиткәнмендер, әйме? Миңа хәзер ниндидер җыр кирәк. Ниндидер җыр түгел инде, ул мине бәлки икенче яктан, шушы вакытка туры китерә торган җыр кирәктер. Тутылган салават күпере, изелнең ярына, әйтәле сөеклем ризамы, шул юлдан бергәләп барырга. Әйтәле сөеклем ризамы, шул юлдан бергәләп барырга. Салават күпере сүзләре, узгатайда хисләрне, тормышта күперләр насылсын, йөрәктә сүрелмәс ут булсын. Тормышта күперләр насылсын, йөрәктә сүрелмәс ут булсын. Салават күпере алда гел, абынмас балкымас алда гел. Чакырсаң гомерлек юлларга, үзеңдә күперләр сала бел. Чакырсаң гомерлек юлларга, үзеңдә күперләр сала бел. Яшь җырчыларга сезнең теләкләрегез нинди? Нәрсә сезләргә тәкъдим итәгез? Нәрсә киңәш итәгез сезләргә? Мин уйлыймын, аларның барысы да алда. Алар яшь, матур. Мин уйлыймын, мәсәлән, эшләгән җырчыларга, күп еллар эшләгән җырчыларга күбрәк теләкләр теләргәдер. Шулай бит яшьләр булай да алар. Тырыш, оптимист. Мин үзем дә оптимист. Беләсезме, ул кеше яши, ул яшь чакта гына уйламыйсың, әйме? Мәсәлән, үзең дә ничектер гомер үтә, күңел бер дә картаймый бит ул. Һәрбер кеше барыбер үзен яшь дип, элек әйтәләр бит, минем күңел һаман 18 дип, әйме? Ничектер карыйсың да теге кызыграк булып китә иде. Еллар үтү белән ничектер үзеңне һаман шулай яшь сизәсең.
Алайса, шуңа күрә безнең тамашачылар инде сезне күреш аптырап та киткәннәр, бер şey узса да, һаман шулык икән бу, әллә вакыт туктады икән дип, дигән вакыт сездә туктап калган. Без теге хәзер теге нидә кебек бер-беребез нитеп. Моны сире ниде? Сире ниде соң? Юк, матур сүзләр өчен рәхмәт, ләкин барыбер инде ул гомер үтә инде. Аны берничек тә үзгәртеп булмый. Гомер үтә, ул хатын-кызда бигрәк тә күренә ул. Ләкин күңел белән оптимист булырга кирәк. Ул яшь чагым, чәчәк чагым, әйләнеп кайтмас тагын. Ойли замана, замана үтеп бара. Ойли замана, замана үтеп бара. Ойли замана, замана үтеп бара. Сәнифә, менә без тапшырыбызның азагында бер сорау бирәбез барлык геройларыбызга да. Ул сорау булайрак: бу тормышта иң мөһиме һәм иң әһәмиятлесе нәрсә? Мин уйлыйм, исәнлек, саулык, тазалык һәм изге юллар. Мин һәр вакыт үземә телим, үземә генә түгел инде, кешеләргә дә, туганнарыма да, әйме, артистлар инде барыбер бит инде күбрәк юлда йөрисең, әйме, шуның өчен изге юллар телим. Бәхетне узып китерме, безгә бәхет биреп китерме, каеннардан тора каеннан. Бәхетне узып китерме, безгә бәхет биреп китерме, каеннардан тора каеннан. Күңелемне күргән, юлы ялмас бергән, исемнәрен каеп язылган. Күңелемне күргән, юлы ялмас бергән, исемнәрен каеп язылган. Исемнәрен каеп язылган. Без бик тә шат сезне күрүгә бүген. Мин инде уйлыйм, Алла берсә киләчәктә без әле Сәнифә Рангулова дигән исемне тагын да яңарак иттереп ишетербез. Шулай бит инде һәр вакытта югалмасын. Һәм һәр вакытта да матур җырлар, яңадан да яңа матур җырлар җырлап, халкыбызны, тамашачыларыбызны сөендергә сезгә киләчәктә. Зур рәхмәт Нурзәдә, матур сүзләрегез өчен. Хөрмәтле дуслар, безнең тапшырыбыз ахырына якынлаша. Менә шушындый оптимистик нотада, рухта без үзебезнең тапшырыбызны төгәллибез һәм сезнең белән яңадан очрашулар көтеп калабыз. Сау булыгыз.